Barıгызга да хайырлы күннәр. Минем кыяфәткә зинһар карамагыз инде. Чөнки бездә бик салкын, җылылык юк. Тавышлар килә хәзер ишекне ябыйк әле. Телевизор тавышлары килә. Бу минем менә шушындый видео төшү өчен шундый бер зона, обстановка дип әйтегендә, лампа тора минем, моның белән мин видеолар төшәм. Тактаны төшереп куйдым, бу такта өскәрәк тә күтәрелә. Монда инде мин команда белән эшләгәндә язам, сызам дигәндә, аңлатам нәрсәдер. Бүген без сезнең белән распаковка ясыйбыз, кечкенә генә заказым килде. Кыяфәтем шундый булса да, үткәрергә булды инде бу распаковканы, чөнки бик күп кешеләр бит распаковка яраталар, без үзегез беләсез. Иң беренче чиратта иң зур әйберләрдән башлыйм килә, чөнки шул кадәрле матур кроссовкалар алдым үземә, җәмәгать. Күрсәтим әле. Менә шушындый җайлы, җәйге, шундый уңайлы кроссовкалар алдым. Карагыз аның матурлыгын. Күренә микән сезгә? Инде утларны кабызып куйдым, күренәдер юк. Менә шундый җиңел әле мен киеп караган идем. Шаттым, бик шаттым мин бу кроссовкаларны. Шундый йомшак алар. Менә җәй өчен шундый ничек дип әйтим, сулый торган инде менә 30 градуста киеп була. Салкында киеп буладыр әле моны. Теге чүпрәк булса да куркырлык түгел. Ак төстә икән дип тә курка торган түгел. Хәзер чистартырга менә дигән шундый средстволар булганда. Менә шундый җайлын алдым. Анасын мин алдым, аның калынрагын да алган идем. Анысы инде теге эко-кожа кебек эшләнгән инде. Шома, менә анысы менә шундый. Булар инде джинсы белән киргән, менә хәзер салкын урамда. Менә шундый салкын көннәрдә киргә бик җылы була менә монысы. Шулай кедалар дип атала инде. Монысы инде безнең кроссовкалар булды. Менә бусы безнең кеда. Кеда аеруча миңа бик ошады. Аның менә подошвасы шундый калын. Подошвасы шундый калын. Һәм бик тә шундый менә урыслар әйтмешли, молодежный дип әйтер идем. Миңа бик ошады җәмәгать. Менә шундый матур аяк киемнәр. Аларга карыйсы гына килеп тора. Гомумән алганда Фаберлик безне сөендерә, аеруча консультантларны, чөнки без бит әле заказ биргәндә әле безнең үзебезнең скидкабыз да бар. Шуңа күрә рәхәтләнәбез, кинәнәбез кызар әйтмеш. Менә шулай. Хәзер алга таба барабыз. Заказым зур түгел, шуңа күрә мин бик тиз күрсәтеп бетерәмен дип уйлыйм сезгә. Тагын нәрсәләр заказ бирдем. Менә безнең хит продаж дип әйтер идем. Менә шушындый 3 средствоны мин хит продаж дип әйтер идем. Чөнки алар шул кадәрле агартып юалар. Телисез икән раковина юасыз. Телисез икән сез юаласыз, нәрсә дип әйтим инде. Унитазыгызны әйме? Менә бөтен нәрсәне чистарта. Шаккатырлы әйбер. Мин моның белән хәтта духовканы җыйдым. Шул кадәрле менә әле яңа гына чыкты. Бу безнең Корея сериясеннән. Менә шундый. Менә микән сезгә? Бик шаттым. Анасын алдым үземә менә шундый бат. Бу инде безнең АКШта, Америка Кушма Штатларында ясала торган бат, США-ныкы. Бик көчле бат инде бу безнең. Миңа бик ошый. Бу батлары сериясы, ләкин әле мондый алган юк. Бу антипаразитарный. Минем аллергия биткә чыгайнымда бик күренмидер. Менә хәзрәк чистарынып организмны чибалармын дигән, менә аның хәләл сертификаты да бар монда әле куйган. Алдым менә шундый пудра, без инде үземә түгел, клиент заказ бирдем. Һәм инде менә шундый посуда җуа торган, савытлар җуа торган. Шундый матур гына төсләрдә алар безнең алманыкы, кура җиләгенеке инде монысы. Һәм заказ бирдем менә шундый капрон колготкалар. Колготкалары бик ошый, бик сыйфатлы итальян колготкалары. 1 ел киям дөресен әйткәндә, менә узган елны алган идем. Кайчан булды хәтта кайчан? Ел ярым киям диярлек, бик ошады миңа. Без 20-дән, мин 40-тан алам һәрвакыт. Шулай менә бу носки. Шулай җәйгән капрон носкилар. Хәзер әле безнең тагын бер коробка булачак, кызлар, анысын бергәләп ачырбыз. Әйдәгез бергәләп карыйбыз. Менә коробканы ачтым. Монда инде мин шундый матур әйберләр чыгара башладым. Менә бу безнең трусик слипы, трусы женские үземә дип алдым. Һәм ак төсләргә бюстгальтер бирдем.
Алга таба менә шундый балаларга бусы интимный гель яңа төрле чыккан. Шундый куе гына алтын коллаген, доброген икенче төрле әйтсәк. Бу безнең коллаген, ләкин ул безнең шундый чия кушылып эшләнгән напиток кебек эшләгәннәр аны. Составы шул коллаген аның. Шуңа менә бик ошый безгә доброген суставлар өчен аны эчәргә була. Кефир белән, йогурт белән дә эчсәң була. Кушып, бик файдалы әйбер инде бу безнең организмга. Дәгез алга таба барабыз. Безнең монда теш пасталары, бу безнең яраткан теш пасталары. Менә хәзер безнең акция бар дезодорантка 2 алырга кирәк аның өчен. Менә бу инде мужской. Бер алган иремә бик шат һәм менә шундый тагын бер дезодорант алдым. Монысын безнең запаска. Гель для бритья безнең монда. Салфеткалар менә шундый. Для удаления пятен. Менә берничә төрле теш пасталар. Бу теш пасталар безнең кислородный. Кислородлы булбалар һәм бик әйбәт алар. Шулай ук безнең монда тоналка. Тональное средство для лица. Шулай ук сыйфаты бик әйбәт һәм инде безнең монда бик әйбәт кенә туш. Менә шундый бәләкәй генә заказ булды безнең.